Була. Иншалла келешектер де біздің қиялларыбыз турында иншалла урамда біз аңлатырбыз сізге. Біз сынаулар давам етсін. Алиса, ассалам алейкум. Бульма. Ушул лофт деп айтады қазір модный, но оригинальный кирпичлер. Оригинальный кирпичны сакладык. Күренә ул хәзер албашка. Шул оригинальный. Салис тут ничек булган? Татар орнаменты беләбез, шулай күренә. Ұстазлар һәм шәкертләр өчен намаз бүлмәсе. Махсус бүлмә, бу бик уңайлы бүлмә, нинди формада. Бу бүлмәнең уңайлыгы һәрбер укучыга 14 кабина бирелә. Кабина һәм кеше шәкерт наушник киеп, һәм ноутбук аша укытучы белән элемтәгә чыга. Күршене ишетми. Ул аңа сөйли, укытучы гына ишетә. Менә шулай иттереп, ул телне өйрәнү өчен, шул ук вакытта менә Коръән һәм башка фәннәр өчен бу тел өйрәнү өчен мөһим булган сыйныфларның берсе. Ул 2 сыйныф безнең 14 урынлык 2 кабинет бар. Һәм бу уңайлыгы, ни өчен уңайлыгы? Ул укытучы белән икесе арасында гына элемтә төзергә һәм инде башка укучыларга комачау итмиләр, үз эшләре белән шөгыльләнә алалар. Бу махсус шундый безнең теләк белән ясалган бүлмә. Күрәсез, бу оригинал ничек булган ул? Мөхәммәдия мәдрәсәсе. Шул хәлдә аны актыргыздык, яңарттык. Монда таба совет чоры, хәзерге чор моны безгә кайтарганда шушындай иде. Менә бусы. То есть борынгыдан менә безгә килгәндә 95 елда шулай булды. Бу 30 елларда, Да. ел дигән вакыт.